Сәлам алейкум, мәхтерәм милләт эшләр, Татарстан яңа гасыр каналын карасыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студияда Илдар Гаямов. Ва Туқай Тукай премиясене быелгы кандидатлар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Кемше ул оңайдан студиябезгә конакта, танылган язучы, Муса Жалил Гаяз исхакы, һәм башка бик күп әдәби премияләр лауреаты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Зиннор Хиснияр. Хәерле көн Зиннор

Біздің безим би трмыштан хан сагата хәр минут тә дәм баلاصын да фазыга бит я бахет я шатлык я фазыга мәгълүматчы шуны күрсәте бүләгәтиш һәм укытучы шуны укып аның бердин күзәнәкләре аша шул әсәрә вакыйгалары аның психик төйбү узарға узырга тиеш журналистика димәктән менә сез ул шактый гана ийгилик эшлер башкарасыз. Хәм сезне мен уйлавымча, заманабызның мәгърифәтчесе дип әйтергә мөмкиндер, чөнки сез нигез салган журналлар шактый көп. Журналлар, газеталар, мәсәлән, Салават көпере Тахир Зәһрә газетасы, Абу Галиси на сәхнә журналлары. Аннан килеп менә сезнең бер юбилейда Туфан абый күренекле язучыбыз, Туфан абый булай Бездә булган яптыручылар бик ә менә торганнары Пиксерек

Мен фыларны бу ел баҗитә сагын беләсәбез һәм кабатламаксы булабыз. Менә şimdi файдалы истеҗле безнең сагабат күбрә. Һәм бунысы Сәнгать журналы. Буны инде әйтерләр татарның тарихында буынча Сәнгать журналы бір качында булмаган. Бунда 100 елілік театр журналы алған, бір 2 еллык тамаша журналы ақлы каралы. Ләкин Сәнгать журналы бер качында булмаган. татарда беренче журнал менә 16нче ел нәшер ителеп тиражы huyo yildan yil oрta сағishtырып қарағанда мiсал үшін мәскеуде біздің театр деген журнал шыған аның тиражы тоғыз yүз тоғыз yүз ғана бүтін а біздің тираж мыңyер bilan есепlене shulayo'q mana biyilda biz hozir estrada artistlarinda mor tib berе boshladik chunki prezidentimiz rustam Аның президентның һәр башлангыч өчен безнең күтәреп алып халыкка җиткерәсе килә бу шу әлеге максаттан эшләнә. Зинур афәндә сезнең бик яхшы бер бар, ул минем үземчә тормыш принципы, яхшылык эшләдә суга сал дисез, һәм хәйриячлык юнәлешендә дә бар дип беләм. Безнең мәсәбенә әйткәнемчә салават күпердин тиражы инде зур дидек, имә 30 ел Әле без шошы коллективлар белән сәхнә һәм солар кебек коллективлардан бик күп китапла чыгарабыз. Менә ул китаплар менә ул килдем 90-нчы елда 50 миң тирә белән чыккан китап. Улларда дин турында сөйшергә ярамый диде. Ләкин 20 миң белән шошы китапны чыгарыдык. Һәм бик күп кеше менә бу китапны инде үзенә кулланып. Үзенә кулланамы, сора булды. Без буның күпсен бөлә киттек. Бөлә киттек бала йортларына бүләк дидек, мәктәпләргә, балалар бакчаларына 90 еллардан беле менә бүләк дип килдек. Хәм шулай ук кыймлылар дигән шулай ук ислам дине. Бунда безнең ислам диненең үзенчәлеклегенә. Шулай ук бик зур тираж белән менә бу бит татарларга да таралды бу китап. Мин моны хәергә дигән нәрсәлим, без буларның һәммесендә диярлек, буларны сатпадык, сатмыйбыз.

Тагын бер китап шаһардык зур китап бу Газеев китап чүнки бу китаптагы шәхес үзе Газеев шәхес ул безнең Камал театрының атаклы директоры иде Шамиль ага Закиров шуңа бағышлан китап біз моны Камал театр белән бірге эшләдек һәм бу китапның инициатива авторы әлбәттә аның бертуганысы безнең Татар Конгрессының җитәкче Риназ Зиңнаров Закиров булды Хам, мы на мин букета дно автор был трав. Шула я побреге, мы на баркюз блин роман я сам и кинси хулда, что никита блаш тогда только я синки лак кирек. Хам, там баркита в турнда мише булдрал мим, мы на буган тель турнда вид тель тель вазгиат би катла уда. Татар тель кирек мин юк мин и кандилери мин мин бусрага. Узимен бирминде, мимо на жопта бирасунки ми, мин баратик кусетем, Минә бу китап. Бу татар һәм инглиз диндә. Галимне раслауынча, окучыларга раслауынча инглиз рус тилен ошай иренеүгә караганда, татар телен оша ирену күпке җиңлере һәм тизрәк икен. Бу минем сөзен түгел. Менә бу китапта язырганда, бу менә татарча һәм инглизлен иренеү. Менә татарча татар телен блунешә җиргә.

Şundan da şaklığına işler başkarıla. İndi mene balalar turunda söz başladı iken, hatun kızlarga münasebeti gizine de bilip alasım kile, çünkü ki, bu tapşuru hazırlengen de şunday kızıklığına fikir gizge top buldum. Siz eğitim siz, hatun kızga e, münasebeti yakşı bulurga deyiş, bala çağına suyundurgan kebik konfit da verip durga, gülün üstürgen kebik bir Siz Мені гевдема карап, бар кісі де білмеген кісі мені меланхолік деп ойлай, емі, әкірін, пұшмас, деп емі, еуік мен керсінші, мен бақыр самау ол кебек, мен қыз қайнап тұрам, қайнын де сөйнам, қайнын де сөйнам, емі, мен тік тұра алмайым, мені шынды қылқым бар, қам көресің, шынды қызу бақында бұл атырғандар, қабынам тез, тез сөйнам, тез тұныс сонам, шынды Инде менә сез әдип буларак, язучы буларак сезнең иҗатыгыз турында сөйләшергә вакыт җиткәндер. Кара эт бәласе, Кайышлану, Залиха кыссасы булар сезнең повестьләрегез, романнарыгыз да шактый күп. Менә Тукай премиясына кайсылары тәкъдим Э, бу ел минем Тукай, Абдулла Тукай исемендәге премиягә, Кимиш дигән китап тәкъдим ителә, әлеге роман. Мен инде әдәбият галимнары һәм әдәби Яңа татар рабаны дип әйбә биргә җырддылар һәм аңа кадәр басылган галасат рабаны турында да шундый фикерне әйткәннәр иде. Яңа татар роман дип бу татарның бугынгы кием килешеге турында. Язучы Әгәдэу ул шун язушы икән ул бугынның хакында язурга тештү. Мөхәббәт Пайгамбәрнең дус шагыры булган Хәсән исемле. Ул әйткән: "Хәсән, дустым, Синең шигырьләреңне күндә гил бүгенге тормында, үткән тормында булсаң, ә син эшләп киешек тормында язмыйсың. Семит шагыйр, Семит язучы. Син киешек тормында яздыğın, теге сап торып, Пайгамбергә сорау бергән. Ә мин киешекне каян биләпсең? Сиңа киешекләр ничек буласың? Джибраил фәришта өзейттир дигән. Мине язучыга, әдәби язучыдан да язучы икән, аның кадәме таланты, теле бар икән. Джибраил фәришта хәтта киешек тормында бара

Әлі қатерлім ешерек вақытта Рабтарах Абсаламов сегіз роман язған, деп шок қатып уйлап бергенім істі. Мені үлі беш кеште, Аллаға шығыр үзімді үнді беш роман язған ма екен, Құдай тағыда ғабір әлі пландар бік зордан. Иншалла жолай болсын. Мені язғы күнлер кіргеште еді, біздің Тұқай премиесі бойынша шауылаша башлайбыз, кандидатларыны таныштырабыз. һәм премиенің үзі турында да шақты ғана қойынар бәхәсләрді

Бер тилегим бар. Илдар афәнде нигезләмә буенча сөйчиснәр иде. Менә мин сезден өтенле идем, шул нигезләмәне халыкның комитетының комиссия агъзаларының исебләнен тагын бер кат чирып китгез. Маратта башалары да кызыклы булар, әйегез бигрәхәтәне окып Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүлеге җәмгыяты тарафынан киң танылган. Илебез мәдәниятен һәм милли мәдәниятен үстерүгә зур өлеш югары профессиональ усталығы, яңалығы һәм оригиналлыгы белән айырылып торган, үзенчәлекле автор стиленә ия булган, айыруша күренекле әдәбият һәм сәнгать әсәрләре, сынлы сәнгать, музыка, театр, эстрада, цирк, кино сәнгать әсәрләре, архитектура һәм шәһәр төзелеше Шулай ук сәнгать һәм әдәбият белеме өлкәләренә караган күренекле фәнни тикшерү эшләре өчен бирелә диләр әлеге нигезләмәләр. Менә әгәр дә безнең комиссия агъзалары шуны моңча әйтсәләр, берәү дә үклемесек һәм дөрес булыр. Иншаллаһ шулай була күрсәм, без ма инанып калыйк, үмиттәнәп калыйк. Менә Зиннар афенди сез бегендә шигырьләр мәсьәләсендә дә актив кеше, шигырьете дә, бәлки берничә үрнәк тә тәкъдим итеп тамашачыларыбызга. Мен үзімді шағыр деп атамайым. Мен прозаик, драматург. Ләкін, мен жаным белән шағыр. һәм мен әдебиетке елімні шиғырден башладым. Хәм, бүгін күнде де шиғырден айрылғаным ек. Біне қызық ішін, таныштыру ішін бірінші арбағи, һәм бірінші қысқағына шиғырдіні оқып китәм, Рәхем етегіз. Қылыш азан, демек, яши қазан. Бізге тағын аякка басарға язған, Қарам битсе сарқып тұрған қанға манам, Менге тезелмеслік бу тарихи ярам. Меяу болып, рахатланып уйним, Пси болып баздан тәмлі қаймак урлим. Аннары тұтғыз тұт қарак барды, Мэшик век дыния батырап мырлим. Манасы, инди тинл язмасы, миляд язмасы, хақындар бағи? ма бу? Алла шунды ызын қыллык, ызын ызақ, биш қасар бейд. Инди биш минг яллык, зидкандыр ла кубтан, негізігні қырар уақыт, хақ айтылган, бірге булык, айрым Хрумелета Машашашлара, студия Визан Бугунга Кунага, Тонал Ран Язуши, Мусажалил, Хем Роязис Хаки, Хем Башкашула, Эдеви Премиллер, Лауриата, Тотар Станават, Казана Сенгач, Ликлисе, Полицист, Зиннур Хусниер. Зиннур Фендемене, Бикшеп Кенеру Багилар, Янграту Буздавс, Деоми Тигели. Этеш Минген Киртеге, Янга Хабар, Эйтерге, Туремен Детехетке, Таулар Вердайтерге, Икседек Шкралар, Эйтерге. Kuklar kukri hatta. Sizge degen motor tırmış. İrtege, irtege. Ne <coughs> tanış sözler bu sada. <coughs> İr iki silese uzun ebele. Han iki silese ilin ebele. Şul hanlıkta gümür kişirgenlerge ni kılırga hem ni Масих, Өзі, өзімнің татарым түрінда. Ниг талаша пырт узынып туған білян туған? Бу татары гүйе бір-бірсін тукмарға туған? Сискандым кинет уйлап, Талаш тара түгілми, Сынық санақ бізни Батыша табыннан қалған. Туқсанынси іллар іди, Азатлык мәкилде. Гасырның бу гадәти тулгыгы иде. Яшеллене шулай бізді дә яшәп алдык. Татарның бу шинки үз тук саны иде. Тилимне кистинг, өткен иске кайшың. Қаннары шықты, сарқып тамшы-тамшы. Исеңә чуһәрәле татар тағы, Аврупа урыс яңа камчы. Бу мин микән түгел микән, ник төтлыгы бу телим, ертәмә бу кич микәнең караңгыланды кинем. Күн батстан бүлеп килә агалак акарала, әдәми зат теле белән бер ярала. Бу ил микән, түгел микән, Латинны да алифне Бабамнар ма, ғайыпли, Сытым билан кирген тілім, Анатым ма, mi мекен, Сабиларның тілін кискен, Син мекен оу, Мин мекен, Бэк зор ол дейб айтабізда, Ватан мекен, Ил мекен, Туган тілім бұл Мин бар мекен, Ёк мекен, Рашул Унгайдан Зин Рафина тағын бір сұрауды уақыт. Мені шыннан да сіз айтасыз бір интервьюда мен құт үш оптимист күші дейді. Мені милли мәселелерді де шуша оптимизм бар ма сізді? Милли мәселелерді мен бігірек та оптимист. Мені бұл үн күнді мен тарихыны тағындандырырақ ирене башладым. Әйме, татар тарихын иренем, орыс тарихын еренем. Хәм шақтар катам, Икей бірге шақ катам. Биз инде татар тарихы элек юк белмейбез деп йерде киме. Татар тарихыга төнгөл, рус тарихыда дирсү төнгөл. Эме бу талып иткән. Хәм шунсы кызык. Без мин татар тарихы дигәндә татар дәүләтенең, төрки татар дәүләтенең тарихын күз алдында аттам. Рус тарихы дигәндә рус языклар тарихын аттам. Чингирустан дәүләте 16 гасырдан гына башланабыз аны тарихтан беләбез. Булар бу Емэ, таки, мина, өзі біздің татардың тарихын еренгэнда, шонди қызык айбердар бар аймэ, Аллах шырнада көңгілді оптимистик руху ята. Оптимистик руху ята, мина миманда, атакла орыс тарихы шек Лющовскинын брасу алып келдим, орыс шарма алып это не учительница, а надзирательница. Ана ничемө не учит, но сурово наказывает за незнание уроков. Тарихны белгә килек. Әгәр дә тарихны билмисез икән, әлбәттә аны тарихны билеп була э-э тарихчылар язган китапларда ашада. Ләкин әдәби әсәр аша тарихны билү биру, ул бидилне икенче. Аңнарсы менә бу тарих дигәндә оптимизм дигәндә неме киләчәкме дигәндә Мин аптыры бик тарих, тарихи романдар язған кішілерге, бір екі шыл үшінде тарихи рабан язалар дайыма, еш оның білен шыл. Йоқ, екі шылған жетмей екен. Тарихи романыны язу үшін аңға, қатта язу үшінің екен. Ярты ғымыры ме, көп үлеші ме. Мені өзім тарих білен 74-ші елді қызықсына башладым. Бір вақиға арқасында,

Dağıstan'da, Kafkaz'da e, tüttürüp tatar, tatar tülünde sileşeler. Min kaya Türkiye'den ayrıldığında bağırdım, abdurab. 70 yıl, elimin ve uzun edem, 18 yıl, değil mi? Kaya kilden bu tatar hatunlar, bizim avuk hatunlar, değil mi? Hamtun tatar şey indi. Sıradım, kumuklar balkarlar iken. Kazan bilen, Mekhaşkal arası kutma, Kafkaz bilen tatar arası И хәм шуннан соң бахтыма караса мин мин Фәтих Зәкиев Зәкиевта кудаймы ул вакытта Мирза татар халкының килеп чыгышы дигән хаталысага яшил түшлик мотор китабы чыккан иде әйме һәмнда татар халкының килеп чыгышы хакында әйтлгән иде менә шуннан кызыксынып китде хәм менә 40 ел соңгы бер 5 елда роман язу өчен килек булгач битнем яны Kayıp sitatlarını yatlab, kayıp vakıflarını yatlab. Çünkü niçin? Edebi eser tarihi roman olbaro edebi eser andayma nesel vakıflar dres bulmasa da yarı dip uliye kayıp etmişler yok. Minim tarihi vakıflar gah kiyene itesim kilmi, kilaflar itesim kilmi, alardan dres itip besim kide. Mine 90 yıllarda biz Vladimir Yan diyen e, tarihi, tarihi e, Bular

он тарих турында язан кеше ул әлбәттә оптимист. Зинура эфенде менә бу хәзер язып ята торган әсәргез ул нәрсә турында булачак? Сюжеты, фабулысы. Ортага соралар дип әйттем. Э, бу хакта безнең э, дони хафаттагын итле суа катырлыгын арабаны бар, ләкин ул тарихны ортага сорадан 2000 ел, 69-чы елда Албатта, 4-нче елда безнең татар тарихы ойда билгеле түгел иде безгә. Чөнки, э, бәя әйткәнิ่มше, безнең соңгы елларда гына үзебезнең тарихына нәрсә икәнен, нишә икәнен беле башладык. Аллаһка шөкер имә. Мисалы исем, без хуннардан башланганы имә, аңнан соң төрки каганатлар турында, булгарлар турында. Хәбүген бик гаты бахычлар бара булгарда

тилде казунчыларында катнашам. Не Джей буеме, Джей буе диярде булгарда булып кайттым. Э хәм шуннан да хәм мин алдым 11нче, 10нче 11нче гасырдан башын. Ибрахим хан була безнең улагатта. Хәм ул төрки булгар татар дәүләтен бергә топлы җыя анда суварлар улагатта әле үзенә охша соғы бәткан бұлгаримы, бұлгарның үз айрам ақшасын соға, бұлар тарқау була, рус киназдиклари кибик. Хэм Ибрахим хам, аны жия башлий. Тубен Новгородның ісэмэвит город Берахимов, Ибрахим ісэм ол шушы шархскен ісфэрді? Шушы ньон алынған. Урусла Ибрахим ньон алып Берахимову деп... Неж ньон Новгород бәрі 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 бәрі? Минә миллият ташларыбызга, яшьләргә бик рәхәт нәрсәләр теләдегез. Шул гына бит әйсем ярым. Ник үк. Әле хәми дигез. Без үзебезнең нинди халык икәнен билергә тиеш. Күчле халык икәнен. Хәм менә без әйттеминдә татарда бик нык күзәтле, бербезне карата хисетлек, күңчлек, кара күңчлек. Мин моны бик узак уйладым. Мин моны бик гренҗе көңелемне авыртыра иде. Будник шулай булган. Адарсадан булган. Мен окып киттем, би патша табыннан калган. бізге патша табыннан калган режекты беме? Шуның аркасында. Әгәр дә дөньялар булай бара икән, әгәр дә менә без яңа президент сөйләп куйдыгыз, Аллага шөкер, диме? Э, тәҗрибәле. халыкка, гади халыкка патша табыннан калган ризык булмаса Барысы да әйтеп басак. Әгәр дә шул дәвам итә татар арасында гына түгел, руслар арасында да, шуашлар арасында да бу хисетлек, бу бер-бисен чөнки яшәргә кирәк, русларны үзевани диме, шукын да калдырмасын иде безне. Мин хай үзе үзебез өчен мин баулар өчен, оныклар өчен борчылам. Һәм әлбәттә менә кыска гына бер шигырь формасында. Тарихи ва бик нәсел дөнья белән бергә яралган ярай инде тил астынга салып куярылып туган тинең саклап калалсаң менә шул әйбердә шушында нотада үзегезәтмешли кутулгызсыз бер оптимист буларак сурсыз дә әйтілгән икән, demek без менгә мәзе шунда тегәлисездер дип уйлыйм. Әлбәттә инде сезгә оңешлар Зиннура фәнде яңадан яңа җиңүләр ятгыз дәвамлы булсын, яңа Құрметті тамашашылар, студия біздің бүгінгі қонағы Танылған жазушы Мұса Жәлел Қайазев Қағи Әм башқа бік көп әдәби премиялар лауреаты Татар Саналат Қазанған Сәңат үшіліклісі Зеннур Хүсінияр болды. Аның білен сау болашабыз, тапшыру біз тәмам, бірге болық, бірден болық.